Мен не угрожаю, но я буду умно отвечать. Bütün тамашашылар каршында вәгъдә әйтә аласыңмы хәзер? Şimdi oğlum da şimdi 80 yaşında da Мәшит манарасından azan ете торган кеше ди. Хөрмәтле гүзәл затлар, Ринатка язмагыз. Чыгарганнары өчен уят булды миңа бу. Яхшы. Да уят әйбер юктыр инде. Вот ике тапкыр утырып чыктым дигән. Бу бүтән Татарстанга бурычлы кеше, моны гайларда эзли. Апрельдә чыгам, разбираться будет дигәнсең. Мен ул концертның башыннан ахырына хәтерләмим. Барыгызга сәлам, мин Әбри Хабриев һәм сез ТНВ каналында Әсин тапшыруының чираттагы чыгарылышын карыйсыз. Һәм бездә бүген кунакта бик күп популяр җырлар авторы, үзе дә җырчы, искиткеч кеше дип әйтә алам, чөнки мин аның белән бик күптәннән таныш. Ринат Рахматуллин, ни хәле абзый? Салам, салам. Сине 6 ай күргән юк бит инде диясең. Салам, хөрмәтле тамашачылар, менә Аллага шөкер. Килеп тә җиттем. Рәхмәт чакыруыгыз өчен. Син скара белән абалмады, кайтып та өлгермәдең, инде гастрольләр белән чыгарга җыенасың. Да, ну ничек бит замана теләй бит. Барыбер җан тарта, күңел тарта. Тарта да. Ничек әзерлекләр? Әзерлек рәкреңгә бара инде. Хәменә Пермь ягында бер 3-4 концерт бар. Аннан соң майда танышып китәбез. Нижегородский якларына, Саратов елбыз. Менә бу ярты ел буе син булган урыннар дип әйтик инде, шушы урыннардан гади тормышка әйләнеп кайтып адаптация үтү ничегрәк, җиңелме, әллә кыенракмы? Юк, беренче, икенче минем хәя кайтканга бүген 4нче көндер инде. 4нче көн була да. Беренче, икенче көнне бик авыр булды. Теге Икенче дөнья. Адаптироваться итеп булмый тиз генә халыкның теге йөрмешләренә, ниләренә, сөйләүләренә иләшеп бетереп булмый теге анда Парижым булгач инде. Монда бит инде кем нәрсәдер эшли. Әтегендә бит инде анда куелган распорядок. Расписание, җадвал буенча. Шуңа күрә инде бер-ике көн авыррак булды. Ну, дуслар, якыннарым поддержать итеп, Аллага шөкер, нормально дип әйтәм инде. Теге тип нигә киреп барам, үзәгенә киреп барам инде уж нормально. Менә бу ярты ел буе, менә бу без ияләнгән тормыштан аерылып тору белән инде тәэсир ясадымы үзеңә? Ну, ничек дип әйтим инде, менә бу жарты җылда күп әйберләр уйланды. Күп әйберләрне үткән гомерне уйладым. Киләсе гомерне уйладым. Күп ошибкаларымны пересмотрел дип әйтәсем килә, урысчарак та сөйләп йөрәм инде. Пересмотрел. Рөхсәт ителә бүген. Шуңа күрә, ничек дип әйтим, бик каты уйландырды бу. 6 җылда. Беренчедән, миңа бу ялда булды. Ял теге Уйларны, фикерләрне тәртипкә китерү. Үземнең үткән тормышны, алдагы тормышны, киләчәкне бергә туплап, менә шуннан мин әйтәсем килә инде. Мин хәзерге дөньяга, алдагы үтә торган гомеремә әзерләнеп чыктым дип әйтәсем киләмсең инде. Мин даже анда булып та 7 җыр яздым. Да, үземнең шәхси синтезаторымны керттердем анда. Алып килделәр малайлар, керттердем. Шунда башта беренче айларда илһам килми, вообще юк илһам. Ауранда түгел бит инде, обстановка түгел. Ну, инде телефоннар белән сөйләшеп, теге монда үземнең якыннарым, үземнең кешеләрем белән сөйләшеп, шул элемтә миңа илһам бирә башлады, миңа уже үзгәреш кертте. Шуннан киттем мин җырлар, 7 җыр язып чыктым инде. Кичә түгел 3нче көн аранжировкалар белән инде яздырып кайттым ишсен. Бер көнне Инстаграмында күрдем әле, төрмәдән хат дигән җыр. Төрмәдән хат, да, менә төрмәдән хат дигән җыр. Тиздән премьерасы була. Алла кушса. Бу теге төрмәне күрсәтү дигән җыр түгел ул. Бу нидер шул мәхәббәт белән бәйле. Аралыкта. Шунда булган кеше үзенең яраткан кешесенә хат яза. Җырлы тыңлаган кеше аңлар инде дип әйтәсем. Теге спойлер итмә инде бөтенесен дә, бөтен әйберләрне сөйләп бетермә. Айса кызыгы калмаячак. Да, кызыгы калмый. Теге төрмәдән хат дигән исемле Нидер блатной җыр түгел инде. Юк, блатной да түгел. Юк, ул бит әле аны исеме теге төрмәдән хат дигәч, тыңлаучыларга бит әле шок булырга может. Ничек төрмәдән хат? Төрмә дигән сүз бит үзе куркыта бит инде ул. Әйе. Ну, монда куркырга әйбер юк. Тыңлаган кеше миңа калса
бик канәгать калыр дип уйлыйм. Тик тамашачының игътибарын җәлеп итә торган исем. Җырның исеме. Менә шуны әйтәм, мин аны күп уйладым. Син мине дип тә уйлап карадым, мин кайтам дип тә. Андый җырлар күп бит инде. Монда шушыннан. Урыслар bir şey не цепляет. Төрмәдә хат. Менә миңа шундый җыр килеп эләксә, мин тыңларым, например. Яхшы. Менә шундый ярак. Сен бит инде ялгышмасам, бу гомумән бүгенге тапшыру кысаларында ничек бар шулай сөйләшәбез. Бер инде иҗатка ничек килеп эләктең, иҗат юлын нигә сайларга? Менә ул баналь сораулардан иде бераз. Ничә җыр яздың? Кемдәр белән эшләдең? Ул баналь сораулардан иде менә бераз гына котылыйк. Безнең гомумән тапшыруыбызның асылы шуннан гыйбарәт. Ничек бар шулай сөйләшәбез. Шуңа күрә бераз гына читрәклерәк тә сораулар булыр. Инде җавап бирмәү синнән тора, әйбәт, ихтыярыңнан. Бу бит инде ялгышмасам, синең беренче генә шул урыннарга барып кайтуың түгел. Безнең менә редакторларыбыз казынды, актарынды һәм тиешле мәгълүматны эзләп тапкан. Син әйткән сүзләрдә һәм син хәтта бу турыда үзең дә заманында әйткән булгансың. Булай дигәнсең. 90нчы елларда мин сугышкан өчен 2 ел төрмәдә утырып чыктым. Минем анда гаебем дә юк. Мин башка кешене яклап, аның бөтен гаебен үз өстемә алдым. Гаепләнүче егет яши дә әле. Шуның өчен тимер рәшәткә артына үзем кердем. Ул заманда нинди генә тәртипле авыл малае булсаң да төрмәдән качып калып булмый иде. Төрмәдән чыккач, мин нормаль тормышны сайладым. Төрмә тормышына кире кайтасым килмәде дигәнсең. Ләкин менә язмыштан узмыш юк диләр бит. Бу әйбер дөресен 90нчы елда төрмәдән дип сөйләшәбез. Төрмә инде, тагынырса булса, төрмә ичендә. Тоткыннар, мотор әйтеп әйтернең юктыр да уйлыйм монда. Ул вакытта бик күп кешеләр утырды бит инде. Кемдер нәрсә эчендә дә утырды, кемдер булайгыда да утырды. Менә анда бик күп кешеләр утырды инде. Дөресен әйтәсем килә, от тюрьмы не зарекайся диләр инде руслар. Менә башка утырмыйм дип әйтсәң дә, менә Ходай язмыш шулай язылган. Тагын шунда барып эләгергә туры килде дип әйтәсем килә. Монсы инде тагын шул хулиганлык та түгел, кешеләр үтермәгән, кешеләр кыйнамаган, кешеләмәгән дә бернинди шундый кырыс эшләмәгән инде. Просто датапа авария ясап, бәс капкан килешен, салган килеш дип әйтәм. И все, 6 айны тоттылар да бердиләр да куйдылар. Но берәй генә әйтеп китәсем килә. Теге калып та буладыр инде. Дәрҗән әйтә. Тик әйтәләр бит, все можно купить, все продается, все диләр инде. Калада алгандыр инде, но белмим, менә җөрәк миңа шундый ичке хисләр миңа шулай әйтте. Виждан. Да, барып кайт әле син бераз. Акылга утыр. Уйлан әле син, алдагы тормышыңны уйла, әле яшисләрең алда. Бәлкем үзгәреп кайтырсың, бәлкем уйларың башкача булыр дигән ичке тавыш миңа әйтте дә, мин связьләрендә подключать итмәдем, акча да түләмәдем, бардым да, Аллага шөкер, 6 ай үтте дә китте. Ул теге исән кеше кайта, каян да кайта, үлгәнлегенә кайтарып дип әйтәсем килә шул. Уйланырга, фикерләрне тупларга җирлек булды инде бу сиңа. Бик яхшы мәктәп булды миңа. Зур мәктәп инде. Зур мәктәп булды инде бу да. Ни 90нчы еллар белән 2000нчы елларның бу ягына чыккан аралыкны чагыштырсаң, монда якынча 30 ел аралык белән 30 ел инде. 30 ел аралык белән тагын бер мәктәп үттең инде син хәзер. Якыннар, туганнар, дуслар ничек карады бу күренешкә? Ну, ничек дип әйтим инде, адекватный иде, карадылар, ничисең, һәр кемдә дә булырга мөмкин бит. Бөтенебез рульдә артында йөрибез. Ну, ярар, мин теге яшереп тормыйм. Теге аракы салган килешен мин датапага эләктем. Ул кемдә дә булырга мөмкин. Теге аракы ичеп кенә датапага эләгү дигән сүз түгел. Менә мин белән утырган кешеләр арасында 10 жыл утыручылар бар. 5 жыл, 6 жыл утыручылар бар. 1 грамм аракы капмаганнар, ләкин яңгыш кына 2 баланы бәрдереп үтергән. Зебрадан чыкканда бәрдереп үтергән. Жыклап киткән. Бу бит әле аракага насыл тап калып булмый. Алла сакласын, бөтенебез машинада йөрибез, кипчәктә йөрибез. Шуңа күрә Ходай ничек язган шулай яшибез инде. Тик менә синең концерт директорыңның Айдар Кәримов исемле егетнең әйткән сүзләрен укып үтәсем килә.
Быйыл бір ішіп машина ерті таныклыгын алдыргач, җитди генә сөйләшкән идек. Ярар, шаушы ясап алдың, 20-30 тапкыр аварияга очрап исән калдым дип дөньяны яңгыраттың, туктарга вакыт дидек аңа команда белән. Үзем беләм мин нишләгәнемне диде дә китте. Икенче көнне шалтыратсам, лаякыл исерек. Айлар буе ишә бит ул, беләсезме? Әйттең ни дә, әйтмәдең ни, моңа кадәр ничек тә йырып чыкты. Кылана иде дә тына иде. Бу юлы бөтенләй шашынды. Ул команданың бар тырышлыгын аяк астына салып таптады дип сөйләгән булган. Ә син моңа җавап биргәнсең. Минем концерт директоры дигән сүзне ул үзе уйлап чыгарган. Документаль рәвештә теркәлгән андый кеше юк. Мин моны былай гына калдырмаячакмын. Апрельдә чыгам, разбираться будет дигәнсең. No, dürüstten öteki benim aşığım da kile indi. Mia yüzümün kamandı kildi. Onlardan gayri bu yüzü uylap çıkargan isimni algan indi. Konserin direktör minde andı dolursunuz yok. Ул миндә ведущий булып эшләде. Бу җегет Айдар Каримов инде. Мин аны 3 тапкыр кудым. 3 тапкыр куаладым. Инде әниләре шалтыратты. Ренат, пожалуйста, инде акча эшләргә кирәк бит инде. Ал инде дип. Альфонс диye kişiler var. Abiyüzler Alfonslar mı? Ben şimdi bir ekem takım ettim. Yani işte dedim. Anı min uyladım. Bu Şahri Şallı diyen gazeteye interview birgen. Bilmem elle ana yüzü tülep birgen bu interview'unu akşasını tülep elle Şahri kazar anaga tülep şimdi interview alganlar anardan bu evrini bilmem mi. Bu malay yüzü de arakı böyle bir yakın kişi. Miyanaga күпме кисәтүләр ясадым, аның кичкенәгенә шунда коньяк җыри. Ул концерт, не концерт, ул коньякны эчеп ул шунда эшләп җырды. Мин инде Илмира Сулейманова, мәрхүмә Илмира Сулейманова группасында эшләгән кеше инде бу. Әйтсәм әйтим инде Илмира Сулейманованың бөтен алтыннарын, бөтен беләзекләрен урлаган кеше инде бу. Бу бөтен Татарстанга бурычлы кеше, моны гаилар да эзли, моны мафия да эзли. Бу шундый бер, короче, бер Şantrapa diyebiliriz indi bu. Şu indi. Bu ili miyana vakta kudum. İşten kudum. Bu indi mina üşitip ben şunday statya çıkargan diye oylayayım yani. Ama söyleştiniz mi sana? Yok indi elim çıktım ona bir. No, söyleşeceksin mi? Разбираться будешь? Посмотрим. Я вызов принял, а он вызов принял, понимаешь? У меня вызов ясал. Но каждый вызов надо ответить как-то правильно. Мен не угрожаю, но я буду умно отвечать. Сенің өзіңнің де айтқаның бар, әбзі 17 машинаның башына жетті менде. 18-ші. 28 тапқыр ел халекатын әләккансың. 30 болды енді. 30. Сен біраз артыра қалың. Неге? Неде еске мәғлубат бересің сіз? Ұрсай из первых уст. Достым қара, бұл сыңғысы авария 30-ші болды, юбилейный. Юбилейный. Да, мен теге шуның сүзін бөлдірем. Мен hər вақытта теге мақтанадыр. Мақтанмайм енді. Құдайға рахмет айтадырым. Әнкейнің дағаларына рахмет айтадырым. Сахнадан теге сөйлейдірем. 29 тапқыр исән қалған кіші мен деп сөйлейдірем. Но теге hər әйбірінің бары ақыры бола бит енді. Мен айтасым келе енді. 30-ші аварияда шушы Құдай еткендер енді. Болды сен. Мен сақладым. Енді фәрештелерін де мұнда отыра тұрған фәрештелерін де арғанда Давай biraz жай тәлді деп, мен шу моментқа келіп жеттім деп ойлаймын өзім. Шуңа көре мен 6 айны берділерін. Ойладың ма? Ойладым. Белгілі бір нәтижелер шығардың ма? Нәтиже шығардым енді. Біріншіден айтасым ке, руль артында салып жүру батырлық түгіл енді. Hem керек те бір түгіл. Керек те түгіл. Мұна мен айтасым келе, тамашашыларға да руль артына салып отырмағы. Mana men üzümden tecrübemden aytasım keleydi. Anda barıp normal turmuştan başka turmuşka кетүү бик ауыр инде. Бүтін тамашашылар каршында вәгъдә айта аласың мына хәзер? Ишмим дипме? Бүтән ишмим дип һәм исерек килеш салган килеш руль артына утырмыйм дип. Юк, мен әйтәсем килә, башка мен ишкән килеш беренчесен әйтәсем килә. Ишкен келіш башқа рулге өмірінде де отырмайым, һәм кішілінде шунаға үндәшәшәкмін. Ол менә бар һәрбір кішіде, бар шундай ғадәтті кішілер, менің үзімде де бар о. Как біраз салам, рулге отырам. Бар шундай кішілер, менә отырмай рулге, и все. Мен аларға ақ кірнәші қараймын енді, менә просто. Бұл арақы деген әйбірге вәгъдә берем мен. Ішесі келмей менің. İçmeyeyim dedim. Allah kuşsa,
Мен енді алдағы қалған ғұмырымды тыныш қына, Мотор ғана. ерікте, матур ғына, өзімнің ижатым білен, өзімнің якындарым білен, өйденді қайеште түгіл, все-таки тігінде таба барасың. Нормально өткересім келе. Әйді келеші кел. Давай, ішме кел. Сен де ішме, мен де ішме. Ярар. Мен Сені білем, мен қабыл ете алам. Сен, молодец. Но ол неше деп әден, ұлтығы арақ ішу бетінде ол, кім білген, может енді бетінде баш ауырта, тышсызлай, ауру бетінде. Ауру. Қай бір кіші ішіп қоя, екінші күні как стекло. Енді міне шындай бұл ауруны бетінде лечить етерге керек. Міне бұл 6 ай мен атығы врачта керек ме? Мен атығындағы кішілердің присутствиесі жетті. Сенің табибың тігінден. Да, тігінден сигнал келді. Все, Ринат, бұлды, тынышлан, успокойся. Шунdan мен дәваланып қайттым деп едіміз. Һәм мына бұл дәріс, бұл түзікләну, тірнәкләну файдаға болсын деп тіләп қаласы келе. Çünkü sen bik sәләтле, бик талантлы кеше. Сен берсеннән берсе әйтеп битерим, ача фикерем юкка чыга. Сен берсеннән берсе матур шәп җырлар иҗат итәсең. Синең җырларыңны бик күп кешеләр җырлый һәм әлеге кешеләрнең репертуарындагы бу җырлар да хит дәрәҗәсенә менеп җиткән җырлар. Шуңа күрә менә бу үзең беләсең, сәләтле кешеләрне ул менә хәмер, аракы дигән әйбер, эчкечелек юкка чыгара торган әйбер. Җиңә бөтенләй сәләтләреннән арындыра. Менә сине киләчәктә менә шушы хәмердән башка исерек булмаган килеш, аек килеш, берсеннән берсе шәп җырлар иҗат итүче кеше буларак күрәсе, ишетәсе килә. Рахмәт. Мин тамашачыларга әйтәсем килә, теге булды тәрәхәлләр, теге салган килештә концертлар куйган вакытлар булды. Мен рәхмәтле тамашачыма, мине карап килгәннәр өчен, мине күрергә килгәннәр өчен. Килә алмаган вакытларда булды, шул опять-таки арак аркасында дип әйтәсем килә. Кайбер концертларны отменять итәргә туры килде, переносить итәргә туры килде. Шуңа күрә мин үземә булган тугры тамашачым алдында рәхмәт әйтәсем килә. Алар мине аңлап, менә бу Ринат безнең башкача икән дип мине ташламасыннар дип әйтәсем килә. Үзгәргән Ринат дигән уй белән яшәгез, минем кадерле тамашачыларым дип әйтәсем килә. Керешеле шуның белән тамам, без инде тапшыруның асылына кереп китик. Һәрбер килгән кунакка бу сорауны мин бирәм. Син үзеңне яхшы беләм дип уйлыйсыңмы? Ну, белмим, әйтә алмыйм. Ну, булай беләм инде. Менә без хәзер аны шушы тапшыру кысаларында тикшереп карарбыз. Беренче турга кереп китәбез. Ә син таныдыңмы дип атала. Беренче тур, ә син таныдыңмы дип атала. Аның асылы нидә бези? Менә минем каршымда 4 фотосурәт. Шушы 4 фотосурәттә син танылган шәхесләр, артистлар, җырчылар һәм башка сәнгать әһелләре белән фотога төшкәнсең. Һәм без шушы бер фотосурәттә синең янәшеңдә торучы кешенең йөзен икенче кеше йөзе белән алыштырдык. Сиңа шушы ялган фотосурәтне танырга, белергә кирәк булачак. Менә монда мин буташтырып карыйм да, кайсысыннан? Әйдә менә барсыннан башы. Син дә беләсең бу кешене, мин дә беләм бу кешене. Бу Буа сатира театрының директоры Раил Садриев һәм Раил абыйның синең менә бу тоткынлыкта булган вакытыңда әйткән сүзләре бар. Егылган кешене торгызырга була. Әмма барысы да кешенең үзеннән тора. Ринатның хәзер уйланырга 6 ай вакыты бар. Әгәр дә уйланып, нәтиҗә ясамый икән, киләчәктә тагын да аянычрак булачак. Раил абый бит инде сине чыгарган кеше. Дөрес сүзләде, Раил Илдаровичка бик зур рәхмәтле мин. Ул шуннан да фәлсәфәче бит. Ул алдан күрә белә торган кеше. Ул тиешле кеше белән тиешлечә аралаша белә. Һәрбер кешегә аның үзенең юлы бар, һәрбер кешегә үзенең әйтәсе үз сүзләре бар һәм ул юнәлеш биреп җибәрә ала торган кеше. Шуңа күрә сезнең арагызда бернинди конфликт та булгандыр дип уйламыйм мин. Юк. Без аның белән студент елларыннан бирле бергә. Һәм ул синең 90-нчы еллардагы бу беренче утыруыңны кичергән кеше, белгән кеше. Белә ул анда белә битенсен дә. Дөрес, шын фото дип уйлыйсыңмы? Шын фото дип уйлыйсыңмы? Әллә алыштырылган? Бу шын фото. Яхшы. Мен монда әйләндереп, урнаштырып куям. Так. Менә монысы. Син монда
Идем, сен мында Римма Никитина белән. Бір ара бит инде бір видео бик каты йөрде. WhatsApp шелтәрләре аша, интернет шелтәрләре аша. Анда бу видеодагы кыланмышларны нәкъ менә Римма белән булган дип сөйләүчеләр дә гаять күп булды. Моңа карашың, моңа әйтер сүзең ничек? Yok, o birinçide o video montaj buldu indi. Onun için minler 3 milyon akça sıradılar. Alar hazır Сен кешеләрне беләсеңме? milyon kişilerini bilmeyeyim. Nominalarını, yok bilmeyeyim tügül. Alar вообще Оренбург ягындагы kişiler. Benim konsertte vaqtda bulgan haliler bu. Bular video montaj yasap, minner 3 milyon akça требовать etip, alarını tuttular. Buna Kazan'dan kelip, operativный gruppa tutup, kaytıp, bir sanınca utura, следствие var, sud. 3 milyon akça sardılar, da alarga скоро, алар тесе суд булачак. За мошенничество, за вымогательство, угроза жизнилар да бар, анда күп статьялар бар. Синең үзеңә шушы видеоны башта җибәреп, акча сорадылар инде алайса. Миннән акча сорадылар. Әгәр дә акча бирмисең, балаларыңа җибәрәбез, кызларыңа җибәрәбез, туганнарыңа җибәрәбез. Шундый угрозалар булды, 3 миллион акча сорадылар. Бөтен перепискалар, бөтен ниләр. Алар Телеграмда минем белән общаться ettiler. Телеграмда номер скрытый, номер не определяется. Вот шулай итеп миңа алар bir ay почти угроза белән яшәделәр. Шу bir ay içinde аларны килеп Казаннан тотып bir сынап кайттылар. Икенчесе Оренбургта действующий ППСник. Хәтта шулай. Хәтта шулай гына. Каямда дөнья бар акада органнардагы кеше шул әйбер белән заниматься итә. Хәзерге заман техникасы белән, видео монтажлар ясап, мине шулай хотели подставить. И миннән хотели 3 миллиона акча кысырга. Нәтиҗәдә син 3 миллионны бирмәдең һәм әлеге видео шелтәр буйлап таралды. Эшләдек инде, как будто мин акча бирәм, алар килделәр алырга. Аларның тоже ошибкалары күп булды. Бүтән серләрен ачып бетермим. Әле менә судлардан соң МВД Татарстана чыгарачак информация аның турында инде. Шундай миңа как опровержение. Аны бит мин дип барды бит инде, тамашачылар да кемгә кем җибәрделәр анда. Это видеомонтаж, который хотели миннән акчаларга хотели. Римма белән мөнәсәбәтләр ничек? Әйбәт, бергә эшлибез, коллегалар. Бергә бер концертлар, бердәм концертлар куябыз. Җавабыңны ишеттем. Һәм бу җавап шулай ук имеш-мимешләр таратучыларга да бәлки барып җитәдер дип ышанып калыйк. Таратучылар күп просто ничек дип әйтим, кешене бит юкка чыгарга бер минутта җитә. Әйе. Римманың хәтта бу очракка әйтелгән үз сүзләрендә цитатлап үтим. Ул кызны мин дип уйлаганнар. Беренчедән анда кыз түгел, әллә нинди хатын. Аннан минем гомердә дә андый күкрәкләрем булмады дигән. Римма. Буена карагыз ичмасам дигән. Яхшы. Китәгә дә чираттагы фотосурәткә күз салыйк. Син монда Эльмира Нагыймова белән. Бу ялгышмасам 12 бугай. Эльмира Нагыймова белән. Нәрсә? Нагыймова бит инде. Кем соң бу? Yok, Nagimova, но bu foto anага туры килми, мында мен башка киши белән. Бу фотоны төштем мин. Кем белән төштең син алайса? Кара инде теге крашын кызы кем әле ул? Мен исемен оныттым. Бу фотоны мен помню. 12-та Солянкада бу. Кара инде исем җырчы инде. Бүтән крашын кызларында белмим шул, мен хәзер теге эстрадада җырчыларның саны гаять күбәйде. Эльмира түгел инде, Эльмира белән төшмәдем болай. Эльмира түгел дип уйлыйсың? Yok, 100% миндәге память изумительный. Мине не обманет. Эльмира белән болай аралашасыңмы? Аралашабыз, без инде как коллегалар. Эльмира бит инде беренче минем концертлар белән башлап җибәрде бит инде. Үзенең шулай синең белән йөреп. Минем белән йөреп, да, барыс медиалар аша минем белән бергә берлектә. Мин шунда шул вакытта да Эльмирага әйттем, Эльмира әйтәм, син әлемәдән бер звезда буласың. Эй, гит инде Ренатова дип, шуты ялшаңны күрдек инде дәрәҗәгә. Мин бит интуиция тоже бик көчле.
Мен что скажу, то и сбывается. Илмира белән Руслан тирәсендә хәзер баталиялар хайран, күпереп зураеп алдылар. Син бәлки әле бөтенесен бик белеп тә бетермисеңдер. Дөрес әйттем мен. Белмим әлегә. Карап чыгык бөтен фотосурәтләрне. Аннан соң нәтиҗә чыгарабыз. Һәм менә соңгы фотосурәт минем кулымдагы син монда Марат Яруллин белән. Хайран гына заманында ызгышып, талашып, җыр бүлешеп алган вакытларыгыз күп булды. Әйбәт, чакыр гына мине җыры белән. Менә нәрсәләр булып бетте ул? Шын мәгънәсендә менә асылын аңлатып бир әле шушы икегез арасында булган вазгыятьнең асылы нидә булды? Талаш, сугыш, син җырларга тиеш түгел, минем җыр бу, мин сиңа рөхсәт бирмәдем. Һәм башкасы һәм һәрбер масса күләм мәгълүмат чарасы үзенчә күпертте бит бу. Син направление мин Маратны шушындай чагымнан ук беләм. Аның абыйларын, аның әтиләрен, аның апаларын беләм, шулай бит. Әйе. Менә нәрсә дип уйлыйсың үзең? Мин бер нәрсә дә уйларга минем хакым юк, чөнки мин бу вакыйганың асылында, үзәгендә булган кеше түгел. Мин шулай ук нәкъ менә масса күләм мәгълүмат чарларында, газета, журналларда, интернет челтәрендә барлыкка килгән мәгълүматларга таянып кына сорау бирәм сиңа. Нәрсә булды монда дип. Нәрсә булды? Все нормально. Без Марат белән бик яхшы дуслар. Аның семьясы белән, аның апасы, абыйсы белән, Гөлнара белән, Ренатлар белән без бик катыда нык якын дуслар. Чакыр гына мине җырларга рөхсәт бармы инде аңа хәзер? Конечно. Бар анага дальше нам я җырлар язачакмын, потому что ничек дип әйтим, Марат Мишәр малай бит инде. Мишәр малай? Мишәр, буа Мишәр инде. Марат молодец ул. Ул беренче тапкыр минем концертта Мәскәүдә җырлады. Минем туктаям, чакыр гына мине җыры белән чыкты ул. Менә шуннан бирле ул һаман барды. Хәзер инде уже ничек дип әйтим, сәхнәнең өстендә уже балкый. Сәхнә тота инде хәзер. Сәхнә тота, мен белән горурланам. Молодец ул, действительно. Кешелекле дә, аның абыйлары да син беләсең, Беләм. Гөлнараны да беләсең. Беләм. Алар кешелекле, кешегә ярдәм итә торган. Даже ничек дип әйтим, бармак белән санарлык татар эстрадасындагы артистлар мин тегендә утырып та, Вадим Захаровка мин рәхмәт әйтәсем, миңа килде. Илгәрәй килде, минем җанына килде. Нияз Сафиуллин минем килде. Рамил Шарапов килде. Марат миңа телефонда связьдә торды, беләсеңме? Әбзи, хәлләрең ничек? Миңа рәхмәтле. Просто. Ну булгандыр кайбер кешеләрнең гастрольләр, ниләр, вакыт юк инде, аңлыйм инде. Шуңа күрә дә мин Марат белән бик каты дус. Бу чакыр гына мине ул Булды бетте. аныкы. Булды бетте Инде вәссәлам. җырлыйм, ул да җырлый. Яхшы. Шуның белән урыс әйтмеши вопрос исчерпан. Димәк, әйдә сайлыйк. Раил Садриев белән булган фотосурәт. Буа театрында. Бу Буа театрында төшерелгән, әйме? Шимәле кара инде. Ниндидер зур бәйрәм инде монда. Бәйрәм инде театр ачылу көне, театр сезон ачылу көне бу. Римма Никитина. Да. Сиңа ошамаган фотосурәт. Нәгыймова Илмира һәм Марат Яруллин. Кайсысы шушының ялган дип уйлыйсың? Менә Нәгыймә. Әгәр дә дөрес җавап бирмәсәң, менә бу ике кичкенә генә катыргы кисәген күрәсеңме? Әгәр дә дөрес җавап бирмәсәң, сиңа шушы ике катыргының берсен ачып, андагы җәзаны үтәргә туры киләчәк. Шуңа күрә синең соңгы җавабың Эльмира Нәгыймова түгел. Эльмира Нәгыймова түгел, моның урынында кем? Кара инде, интим крашын кызын инде. Анастасия юксың инде. Анастасия Макарова. Кем Анастасия? Шын фотосурәттә. Бик яхшы эшкәрткәннәр. Бу юлы минем үземә дә шады. Ну, копия шаган башы. Әйе, янәшәгә куйсак, мәсәлән, хәтта икесен бергә куйсак. Сымыря куйсак, Фотошопта эшләүче кеше бик тырышкан. бик тырышкан. Бераз гына Эльмираның бите ачыграк, тик шулай да бик әйбәт. Гомумән синең Юк, булды. Син бу беренче турны үттең, барысы да яхшы. Гомумән артистлар белән кем белән яхшы җылы мөнәсәбәттә торасың, кем белән конфликтта булганың бар һәм бәлкем бүгенге көндә дә аралашмаган кешеләрең бардыр, бераз гына теш кайраган кешеләрең. Юк, мин беркемгә дә чыкканым. Һәрбер кеше үзенең направлениесе, үзенең стиле җырлау, үзенең тавышы, үзенең таланты. Мин көнләшмим беркемнән дә. Кайбер кешеләр бит конкуренция иделәр инде теге менә бу тегеләр әйтергән икән, мин алардан уздырыйм әле. Инде андай
андай не жоқ, зависть деп айтайын, андай бір жоқ менде. Бір кіммен де конфликтқа кіргенім жоқ. Марат, это не конфликт, это наш общий разговор деп айтайын орысша. Ол біздікі. Бір нендей артистермен конфликтқа кірген жоқ. Мен рахметлі татар эстрадасындағы жыршыларға меңа уважение білен, меңа хөрмәт білен, Ринат абый деп мені жақын етіп, өзлерінікі етіп, жақын көргендері үшін мен татар эстрадасындағы артистерға рахмет айтамын. Бітінісі яшьлерден алып, Аллаға деп айтамын. Шушы рахмат сүзләре белән беренче турны тәмамлыйк та икенчесенә кереп китик. Ә ул Әсин беләсеңме дип атала. Чираттагы тур Әсин беләсеңме дип атала безгә. Бер сорау бирәм. Бу сораудагы 3 вариант бар. Шуның берсе генә дөрес. Вариантлар үзе әйтәсез. Вариантларын әйтәм. Сиңа шушы дөрес вариантны сайларга кирәк. Әгәр дә инде хаталы вариант әйтсәң, әйткәнемчә, ике кәртишкәнең берсен ачып андагы җәзаны үтәргә яки биремне үтәргә туры киләчәк. Тукта яңгыр җыры текстында тукта яңгыр сүзе сүз тезмәсе дип әйтик инде. Ничә тапкыр кабатлана? 10мы, 12ми, 14ми? Әйдә. Җырлап чык эштән генә. Ұзаққа кетеді. Жырында полностью, да? Yok, ben 95. Yıldan beri Milan'ı jırlayayım, 1995 yıldan beri. Ben sanap qarağanı jırlayayım. Men akılsa, sыңғы вариант 14 тірайын. 14 деп ойлайсың. Тоқта яңғыр яума. Yok, припев ikişer қабатланса шолай болайын де. Или сиңа... Бүтінісі міне жырының башынан ақырына қадар біз тыңлап көнеккен аранжировкада, ялғышмасам, Ғаділ Хамзин ішлеген аранжировка бұға олай бет, яңасы? Yok, Федоров. Федоров ма? Да. Тан-тан-тан-таран-тан-тан-тан. Аха, санай, кетті. Неше тапқыр яңғыры, тоқта яңғыр? 10-мы, 12-ми, 14-ми? Ұзаққа кетір дейді де. Барып жырла отырар іштен. Әйді. 10. 10 деп ойлайым. Верно, 10 деп ойлайым. 14 түгіл енді қа? 14 түгіл. 10 айыр. 10 деп ойлайым. Нешеге септәдің сен мұны Мен қадар? өзім шай септәдім, сен білмейсің. Сені өзіңнің формулаларың. Bizim tuğbalaya gelen tuttu gelen. Buna un çıkardım mı kıvık ilerleyin şöyle. Bilmiyorum. Real mi, не реal, не знаю. Ну 14 не Ансын может. білмеймін де. Башта 14 дейдің бит әлі. Başta men tege niştir. Ойлап алдым да шулай. 10 боларға тиеш. 12-де боларға мүмкін бит. 12 де боларға мүмкін. Соңғы 12 жауабы? жоқ бит. Бар, 10, 12, 14. 12 бар ма? Мен битер. Бар. 3 вариант. Так. Үш припев. Қошымта. Аның бірінші, екіншісінде бір генә припев. Қошымта. Ну, Сенің жауабың? 2 секунд. Қай. Шушы вақытларны яратам инде. Разгара буталып кетіп. 10. 10. Соңғы жауабың 10. 10 дәлендер білмеймін. Әйде, бұлса болады тігінде барамыз. Демек сенің жауабың? Витамин мен я, әйде. Тоқта яңғыр жырында тоқта яңғыр сөз тізмәсі. Неше тапқыр яңғыры? 10 тапқыр, әйде. 10 тапқыр яңғыры. Һәм бұ дұрыс жауап. Yok, onu indi, onda ben bay sana kaçıp buldu. Өзің сандар кішіне шанасың ба сен? Sanlar kişine yaşanır. Сандар кішіне. Jidi yaşanır. Жидеге шанам. Жиде саны нендей роль ойнай? Сенің тұрмышында. Müslümanlığa yakınırak indi buna. Jidilik bulsa, işte yoluna umuş biri. Мәселен, менің тиремде һәр вақыт жиде һәм 9 саннары йөри. Нәрсәгә аңлатам? Туган айым 7-нче ай, туган көнем 9. Безнең авылдагы йорт 7-нче номерлы йорт. Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетына укырга кергәндә мине Салал Закиевич бүлегенә 7-нче сан астында теркәделәр. Фәрит Бикшәнтәев бүлегенә 9-нчы сан астында теркәделәр. Һәм тагын бер режиссура бүлегенә теркәлгәндә тагын 7-нче сан булып теркәлдем. Шул вакытта уйлаган әйтәм, Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетына барыбер керәм икән дип, иштән ниндидер ышану хисе бар иде. Менә шәхсән мин саннарга, саннарның янәшәдә йөрүенә үзем ышанам. Ниндидер бер саклап йөрүче һәм ниндидер бер юл күрсәтүче саннар бар. Синең андый саннарың, димәк, Benim 2,
Hem jidi. 2 jidi. Niye 2? 2 Benim telefonlarda iki, benim tegen işte iki sanı bile benim evirler dibet almayayım. No benim elimde var. Benim kaybır evirler birinci tapkır bulmayı bulduramayayım. İkinci tapkır bula. 2 tapkır oturup çıktım деген evi. Rahmet. İkinci kaybır evirler benim maşina numarlarda iki bilen kaybırlar ben şu an göre iki jidi. Үзең менә бузымларга, күрәзәчләргә ышанасыңмы? Şanım. Нинди вакыйгалар булганы бар тормышыңда менә? Нинди вакыйга. Бузым ясаганнары булгандыр бәлки. Хәтта менә беләсеңме, булай дигәнсең син заманында. Берәү мәсәлән мине үтерер өчен машина ачкычын җиргә кадап куйган. Дус дип йөргән кешеләр дә көнләшеп бузым ясаган булган дигәнсең. Мин Әлләнин теге урыс сыйкырчыларына шанмыйм. Мин шанам менә үзебезнең агабиләргә. Менә мәрхәбәби бар безнең Сухойрикада инде мәрхәбәби бар. Булгарда Фатыйма апа дигән кеше бар. Мин ничәмә еллар элек Фатыйма апа мин кеше алып бардым анага шул күрсәтергә. Ул вакыттар мин популярен да түгел. Күтәрелеп кенә килә торган вакытлар. Фатыйма апа шул вакытта иде. Ринат Рахматуллин бит син минем теге дисклар чыга, сатуда бар. Син бит Ринат Рахматуллин җырчы бит да, димәтәм шулай. Давай улым син дә карыйм әле. Мин мәдәм кирәкме дигән юк да килгән буларак хәлдә карыйм әле дип минем кулларны карады, эшкерде, тирләп чыкты, моны башка кулны куя, шундый кызу бирә монда, жар биреп тора. Улым да син 80 яшендә дә Мәчет манарасыннан әле азан әйтә торган кеше ди. Миңа шулай ди. Күрәселәр бар икән. Ишетәселәр бар икән. Аннарсын bu tağın bir случайга сөйләп китәм, кыска гына инде вакыт алмыйча, телефоннан гына бер кеше турында информация сораган ди, Башкортстаннан бер әбинең номерын бирделәр миңа, татар әби. Шулай мин инде үземне таныштырдым, мәдәм Ринат Рахматуллин. Беләбез улым, беләбез, ишеткәнебез бар, концертларыбызга җыри алмыйбыз инде, карт инде без дип шулай. Мәдәм мен шундый информация сораштым кеше турында, әйтеп бирде ул миңа. Улым ди, синең ди, гомерең озын икән ди, миңа күчте. Авыруым бар ди. Поджелудочный железаң авырта бераз ди. Аны ди нитерге дәваларга кирәк ди, контрольдә тотты, шулай ди. Ну, гомерең бик озын була синең ди. 88 яшына хәтле яшисең син ди миңа әйтә. Мәтәм әби бик зур рәхмәт, миңа рәхмәт әйтмә, Худайга рәхмәт әйтте. Аны мин бирмим сиңа гомерең Худай бирә ди. 88 яшына хәтле дигән шундый последний ни булды әле бу пак. Күрәзәчләргә, димәк, юраучыларга ышанасың. Ышанам. Кешеләргә? Кешеләргә 50 на 50. Булдымы менә тормышында шундый кешеләр очрадымы? Синең янәшәңдә бөтерелеп, дус булып йөреп, аннан соң билгеле бер вакытта сиңа кирәк вакытта, әһәмиятле, дөресрәге мөһим вакытта юкка чыккан кешеләр булдымы? Булды. Күп булдымы алар? Күп. Менә мин тагын бер тегенә искәртмәгенә кертеп китәм. Шушы 6 ай булган вакытында минем телефонны книжкада ситкаша кешеләр күп чыкты. Кемдер бетереп югалды, кемдерне временно югалттым. Дус булып, якын булып, хөрмәт итеп, мин хөрмәт итеп йөргән кешеләр минем списоктан чыгып калдылар. Мин дә шундамы? Юк, син юк. Минекендә сызып аттым. Юк. Hay meni bir salarını, kayber kişilerini bilmiyorum kimdir yine şu popüler dostları, popüler bulgan vakitte dostlar. Kaysı ayteler bitinde akşam dostlar, akşam bulganda gına sin anaga dost. Şöyle bitinde. Bana şuna göre benim telefonum klinişkada 6000 номер var ya. Her moment 6000'a yakın. Bir küp сирәгәйде. Иләк аша үткәреп, Иләдем да. рәхәтләнеп. Әшин дус дип әйтерлек кешең бармы? Бармы яки бәлки берничә кешедер? Ул бер ике генә ми? Ике. Берсе якын дус инде, икенчесе анардан кала, икенче дус. Алар сәхнә белән бәйле кешеләр түгел. Юк. Алар сәхнә белән бәйле кешеләр. Синең кайгыңда, шатлыгыңда, синең проблемаңда, синең ички дөньяңда аңлый торган кеше ул бер генә булырга мөмкин. Бер. Икенчесе уже аның барыбер синең каядыр Никадәр генә якын булса да барыбер параллельдә бара инде. Да. Читтәрәк бераз. Бер генә кеше булырга мөмкин.
Гаилә хәленә килгәндә син бит инде аерылган кеше. Әйе, мөнәсәбәтләр, кызлар язамы, нәрсә дип язалар? Синең белән ара мөнәсәбәтләр төзергә теләүчеләр бармы? Бүгенге көндә менә шәхси тормышың нинди юнәлештә бара? Нинди стадиядә дип әйтик? Син беләсең кара калган. Минем инде тормышымда кешем бар. Мин соңга калмадым, безнең тамашачылар өчен бу мәгълүм. Тормышымда кешем бар, мине һәр вакытта да аңлап, минем иҗатымны аңлаган кеше. Мине бөтен булган гомере белән, дөньясы белән хөрмәт иткән, яраткан кешем бар. Хәзерге вакытта аның белән мин яшим, аның белән тормыш итәм. Мин факат официаль исемнәрен дә әйтмим, кем икәнен дә әйтмим. Шуңа күрә мин анага рәхмәтле, менә шушы 6 айда минем янына атна сайын килеп, свиданкаларга минем күңелемне шатландырып, менә ул 6 ай миңа ничек дип әйтим? Илһам биреп торучы кеше. Илһам биреп, ул миңа сизелмәде дә. Менә шу илһамны җырлар язырга, менә ул бирде миңа. Ул мәхәббәт, кайту, сагыну. Теге бәхет, тынычлыкны ярата диләр бит. Әйе. Бәлки аны нәкъ менә шушы тыныч килеш калдырырга кирәктер дә, кешегә таратмаска, кешегә бик сөйләрмәскә. Алай теге зур сөйләп, ана шундый кеше кеше. Мин просто теге образы гына аның турында ни бирдем, анализ бирәм инде. Бу миңа тиң булган кеше. Мин хөрмәт иткән, мин яраткан, миңа туры килә торган кыз бала. Рәхмәт анага булган өчен дип әйтәсем килә. Булай, менә синең бит инде кыяфәтең искиткеч. Син рус термины белән әйткәндә, син бруталь кыяфәтле ир-егет. Андый ир-ат затларына һәр вакыт хатын-кызлар тарафыннан игътибар зурдан. Язалармы соң? Ринат әйдә күрешергә. Язалар, мин язмыйлар. Даже минем телефон шул минем кешем яраткан кешемдә инде калды. Пароль юк? Пароль юк, мин бит инде кайшырга нәрсә кайшырам. Булган инде ул. Прошлое. Ничек дип әйтим, язалар, ну, миңа әйтәйин, шул язды ике обсуждать та инде шулай. Язалар, ну, язсыннар, значит, мин кирәк кемгәдер. Син дөрес әйттең. Әгәр дә язмасалар, әгәр дә мине теге тормышларыннан сызып атсалар, значит, мин үлгән бит инде. Всё, мин беркемгә дә кирәкмим. Хөрмәтле гүзәл затлар, Ринатка язмагыз. Аның йөрәге буш түгел. Хәлләрен белеп кенә языгыз. Күрешүләр тәкъдим итмәгез зинһар өчен. Бик зур рәхмәт, абзый. Дөрес җавап булды. Җәзаны тәки ачтыра алмыйм әле мин сиңа һаманда. Без инде чираттагы турга кирип китик. Син әйткән идеңме дип атала ул. Өченче турга керәбез. Син әйткән идеңме дип атала. 3 цитата укыйм мин сиңа. Шушы цитатларның берсе синеке түгел. Икесе синеке, берсе синеке түгел. Сиңа кайсысы үзеңнеке түгел икәнлеген белергә кирәк. Белмәгән чиракта шушының берсен ачтырасы иде сиңа. Бу мин кая сәхнәдә әйттем, мин журналистлар. Әңгәмәләр вакыты булырга мөмкин, бәлкем сәхнәдә дә әйткәнсеңдер, социаль челтәрләреңдә язылган фотография, фотосурәтләрең астында язылган сүзләр дә булырга мөмкин. Кыскасы, синең тарафтан кайдадыр бастырылган, әйтелгән сүзләр. Минем авыздан чыккан инде. Синең авыздан чыккан сүзләр. Әйдә беренчесенә күчик. Популяр кешенең начар ягында, яхшы ягында күрәләр, ләкин татар халкының менталитеты шундый, ул начар якны күбрәк күрә. Синекеме бу? Юкмы бу? Ничек уйлыйсың? Мондай сүзләрне әйтә алыр идеңме син? Популяр кешенең начар ягында, яхшы ягында күрәләр, ләкин татар халкының менталитеты шундый, ул начар якны күбрәк күрә. Но монда бу минеке булырга мөмкин. Но монда бер фразасы, бер сүзе дөрес түгел, по-моему. Может, мин шулай әйтелгәндер, кемдер мен шулай язгандыр. Менталитеты шундый, начар якны тизрәк күрә. Кирәк янда, по-моему. Күбрәк түгел, тизрәк дип. Тизрәк. Яхшы. Син мондый сүзләрне әйтә алырсың, диме? Яхшы, икенче цитатага күчик. Мужик кеше мискенләнеп йөрергә тиеш түгел. Ул акча эшләргә, гаиләсен матди яктан тәэмин итәргә тиеш. Шәхсән үзем нинди генә эштә эшләсәм дә югалып калмас идем дип уйлыйм. Минеке.
Сен неке деп ойлайсың? Сен өзің нәрселер іштей білесің? Жырдан, жыр язудан башқа. Бітірей бірін ішлеймін. Түзеліш. Машинаны сөйтіп жидейселер, жетем. Кирпич, кладка қойдейселер, қоям. Ханарларың деймек? Ханарларым бар. Көп менің. Любой... Сәхнәне ташлаған шырақта кім болалар ең? Продюсер болғамаго. Каменщик болғамаго, строитель болғамаго. Түзіліш өлкәсі білән Түзіліште... достығың бар? Білем, да, білем. Әртіп ябыштыра білесің бі? Білем. Сварщик та әлесің? Да. Әртіп ябыштырушы да? Білем. Яқшы. Демек, әгерде енді бұлды туйдым сәхнәдән дейіп әйтірге мүмкінлік барлыққа келген шырақта, сен сәхнәні ташлап, рәхәтләніп, Жоғалып қалмайым. тіләсә қайсы жерде ішке орнашып ішлей аласың. Аллаға шүкір. Яқшы. Сәнікіне болсын. Ең мұхимі шунысы. Үшінші цитата. Білмейм, не үшіндір тамашашыны концертқа кетіру қазір бик ауыр. Аннан соң артистлар хақында мәгълүмат бик күп. Дөресен генә әйткәндә, хәзер сарык бәрәнләсә дә артист чакырып бәйрәм ясыйлар. Тамашачы туйды, шуның өчен концертка йөрми. Бер уйлап карасаң, без бары тик җырлап кына яшибез кебек. Yok, bu meniki түгел. Бу синеке түгел дип уйлыйсың. Yok. Димәк, Не знаю. беренче цитата. Салған баштан язғамысың. Кем белә, бәлки әйткәнсеңдер, салган баштан да булырга мөмкин. Мен не помню. Димәк, беренче цитата популяр кешенең начар ягында, яхшы ягында күрәләр. Икенче цитата мужик кеше мескенләнеп йөрергә тиеш түгел, ул теләсә кайсы җирдә эшләргә, нинди генә эшкә дә тотынса да яхшы башкарырга тиеш бит һәм өченчесе тамашачыны концертка китерү хәзер бик авыр. Кайсы цитата синеке түгел? Монда барланган билгеләнгән. Шул теге бәрән туса да артист чакыра дигәннәр меники түгел, мен алай айта алмыйм инде. Синеке түгел. Юк. Бу синең соңгы җавабың? Юк. Кабул иттек. Һәм бу җавап дөрес түгел. Бу синең әйткән сүзләрең. Син бу сүзләрне 2019 елда әйткәнсең. Социаль челтәрдә булгандырмы, әңгәмәдә булгандырмы, анысы менә билгесез, ләкин бу синең тарафтан әйтелгән сүзләр. Ә менә икенче цитата. Мужик кеше мескенләнеп йөрергә тиеш түгел. Ул акча эшләргә, гаиләсен матди яктан тәэмин итәргә тиеш. Шәхсән үзем нинди генә эштә эшләсәм дә югалып калмас идем дип уйлыйм дип Фирдус Темаев әйткән. Да, меники түгел точно. Беренчесе бәлки нәкъ менә теге яхшы як, начар якны тизрәк күрә дип әйтүең бәлкем дөрестер дә. Бәлкем шулай хаталанып күбрәк дип язганнардыр. Тизрәк. Начарлык битен тизрәк күренә бит ул. Яхшылыкка караганда. Һәм аны начарлыкны тизрәк күпертеп тә чыгалар. Күпертеп тә чыгаралар. Яхшы як турында аз сөйлиләр бит бездә. Начар якны инде зурая, күпрәя, ул теге авылның бер башында чебен булса, икенче башында филгә әйләнә бит. Бу безнең инде илгә хас менталитет, халыкка гына түгел, милләткә генә түгел, илебезгә хас менталитет. Да безнең Россиядә яшәүче нинди генә милләт булмасын, ул бөтен җирдә шулайдыр инде. Ә менә үзең шәхсән сәхнә юнәлешендә, эстрада юнәлешендә бүгенге көндә тамашачы җыяр өчен, тулы заллар тудырыр өчен нәрсә эшләргә кирәк дип уйлыйсың? Беренче акча кирәк. Анысы инде аның көн кебек ачык. Юк. Инде хәзер заманча барырга кирәк дип әйтәсем килә инде. Заман таләпләре бик зур. Халыкны хәзер тамашачыны нәрсә беләндер сыкландырырга, канәгатьләндерергә бик авыр дип уйлыйм инде мин. Һәр вакыт яңалык кирәк. Да, елдан ел, айдан ай, көннән көн үзгәрә бара эстрада, татар эстрадасы үзгәрә бара, шоу-бизнес үзгәрә бара. Шуңа күрә мин инде менә үзем бу минем генә фикер, bir килеп җитер заман, ничә 10 елмы, может 15 ел, может 20 ел булыр. Татар халкы, может тыныч кына, теге шоусыз, лазерларсыз, Утларсыз, экраннарсыз. Тыныч кына утырып концерт карыйсы килә торган бер вакыт килеп җитер кебек менә миңа шундай бер. Элекке заманда Синең әйткән сүзләрең кабул булганна бармы? бар. Син моңа ышанасыңмы менә бу вакыйга, бу халат килеп җитер дип? Элеккегәчә 90-нчы, 80-нчы. Алай юк түгел. Халык юк. Халыкның теләге шулай булыр, но уже замана үзгәрмәячәк. Замана шулай барачак инде алга таба бар. Юк, менә бит инде хәзерге тамашачыга ут кирәк, экран тегесе, монысы нидер шоу, эффектлар, төтен нидер утлар, тяжелый дим дип, авыр төтен дип әйтәбез инде. Ниндидер
сәхнәдә матур бер визуализация булырга тиеш, бит. Синең фикереңчә хәзер киләчәктә бәлки ул бер Юк, мин булыр димим. аңлайм. Сагынырлар димим. Шундый вакыт килеп җитер. Менә бу утлар, экраннар аларның берсе дә ниндидер бер әһәмияткә ия булмас. Кешенең тавышы гына, концертның эчтәлеге генә мөһим булып, алар нинди генә бизәлеш булса да, шушы концертка килеп, рәхәтләнеп ял итеп утырырлар дигән өмет бар синдәме? Аның әйтүчесе була. Үзе җырлады инде, әллә инде утлар чыгардылар, моннан телевизор күрсәттеләр, кино карап кайттык, монда биедләр, монда скрип уйнадылар дип әйтүчеләр бар, шулай бит. Анысы да бар. Тамашачыга никак та жарап булмый. Күп җырласаң, күп җырлады ди. Ут куймаса, ут куймаганды, ут куйсаң, ут куйганды, нәсә куйган инде ул дип күзләре сукайтып кайтып киттек ди. Ләкин барыбер арасында тугрысы калачак дип уйлыйсың. Тугры тамашачы булачак. Булачак. Белмим, нәрсәгә барып тукталырбыз дип уйлап куям мин. Тик барыбер өмет әле юк түгел. Өмет бар инде, өметсез шайтан. Шушы шайтаннар бөтен дөньяны басып алмасын дигән теләк белән, әйдә, карточканы аш. Любой алсаң әле. Теләсә кайсысын ал. Ука. Сиңа бик уят булган ситуацияны сөйләргә дигән. Әйдә, менә вакыт килеп җитте, сөйлә әйдә. Сиңа уят булган бер вакыйганы. Дөрес укыдың, карыйм әле. Дөрес укыган икән. Нәрсә өчен уят сиңа менә? Нәрсә өчен бүгенге көнгә кадәр дип кай вакыт дөреслеккәнеп куясың? Менә әпәттек шул нигә талабыз. Шуңа әйләнеп кайтабыз. Шул видеога. Видеоны күреп, мин иштеп әйтим, мен сиңа шундай әйбер китереп күрсәтсеннәр инде, WhatsApp-ын ачып җибәргәй. Мен шундай әйбер уят булды инде, мин. Аны бит мин генә күрмим бит инде. Аны бөтен дөньяга тараттылар бит инде. Син түгел бит анда, нәрсәгә яласың? Халыкка барып җитмәде бит инде, һаман. Халык һаман син дип уйлый. Һаман мин дип уйлыйм, менә шул халыкның шул уйлавы миңа уят. Әле кайбер кешеләр Малалис рахмәтуллин дип сыклап, сөенеп тә сыкланып та куйдылар. 40 яшендә уже мужикларның анда нитмиде. Булдырамыйлар, син болай булдырасың дип язалар. Син 54-кә җитеп монда. Аллага шөкер дим, ничә нәрсә. Шундый ситуацияларда булды. Юк, просто менә шул миңа шул әйбер миңа уят булды. Мин түгел, мин иттереп чыгарганнар өчен уят булды миңа просто. Аранда уят әйбер юктыр инде. Бүтән бер әйбер өчен уялмыйсың. Юк. Аллага шөкер. Чираттагы турга кирип китәбез. Ул синең өчен десерт дип атала. Йомгаклау турыбыз, абзый, синең өчен десерт, асылын аңлатам. Менә минем кулымдагы катыргы кисәгенә бер сорау язылган. Бу катыргы кисәгенне мин сиңа бирәм. Иштән генә укыйсың, кычкырып укыма. Әгәр дә бу сорауга җавап бирәм дисең икән, җавап бирәсең. Юк, мин бу сорауга җавап бирмим дисең икән, менә бу капкач астындагы әйберне ашарга туры киләчәк. Нәрсәгә әйбер дип әйтәм, чөнки анда ашарга яраксыз әйбер дә булырга мөмкин. Әйбет, кортлар, шибенчерки, суалчандыр, бәлки башка акбур, шул ук каз тәпие, тышкан койрыгы, теләсе нәрсә булырга мөмкин. Шуңа күрә монда үзең хәл итәсең, сорауны тапшырып, иштән генә укы. Җавап бирәм дисәң, җавап бирәсең, ризыкны ашамыйсың. Җавап бирмим дисәң, ашабыз да шушындагы әйберне ашарга туры киләчәк сиңа. Җавап бирәм. Җавап бирәсеңме? Бирәм. Сәхнәгә ишеп чыгучы артистларга карата карашың дигән. Һәм Үземне шул рәткә кертә аласыңмы? җавап бир әйдә. Әйе. Беренчедән әйтәсем килә, сәхнәгә ишеп чыккан чыгучы артистларны мин тәнкыйтьлим диләрме әле? Әйе. Осуждаю инде. Әйе. Да, тәнкыйтьлим, үземдә шунда керәм. Шул тәнкыйтьләүчеләр списогына Үзеңне үзең битәрлисең булып чыга. Чыккан әйбер инде, менә мин бер генә историяны Рыбушкина дигән авыл бар, диде Нижегородский областьта, менә мин ул концертның башыннан ахырына хәтле не помню. Вообще хәтерләмим, мин утырып җырланалган. Бу теге утырып җырлаган видеолар. Видеосы да чыкты, Рахматуллин пьяный дигән. Мин ул концертның башыннан ахырына хәтле хәтерләмим. Но ул концертның биткәндә торып басып кул чапканнар, янда утырып та җырланалган. Аннан концерттан соң тагын 6 җыр дополнительный җырланалган. Но мин хәтерләмим.
Икенче көнне Юк, нинди көчләр шулай йөртте икән сине? Менә күз алдына китерегез инде. Концертның башыннан ахырына хәле хәтерләмәгән кеше нинди булырга, нинди состояниедә булырга тиеш ул. Ну концерт на ура прошел. Просто удивительно, но Нонсенс. миңа ул оят, конечно, ул шулай иттерү. Ну нишисең бит инде, менә эчеп чыгып сәхнәдә ул ни инде, матур түгел инде. Бүтән кабатламайны син бу әйберләрне зинһар. Алла теләсә, Алла калган гомерләремне тамашачыларым белән спокойно, матур гына, айык кына очрашырга насыйп булсын дип әйтәсем килә. Амин, шулай булсын. Бик зур рәхмәт килгәнеңә, бик зур рәхмәт ачык сорауларга ачык итеп җавап биргәнеңә. Сораулар дөрестән дә теге урыс әйтмешә каверзный сораулар булгалады, әйбәт, ләкин тартынып тормадың, җавап бирдең, абзый. Зур рәхмәт. Инде безне караучы тамашачыларга әйтәсе сүзләрең булса, фикерләрең булса, рәхим ит. Менә мин инде беренчедә менә теге Алтай утырган җирендә булган начальникларга, сотрудникларга, колониядагы рәхмәт әйтәсем килә, миңа хөрмәт белән Карадылар. карадылар, хөрмәт иттеләр мине. Хөкем ителгән дусларыма рәхмәт әйтәсем килә, алар мине шул кадәр теге популярный булгач, Ринат абый гына дип, шул кадәр миңа җылы караш бирделәр, алар миңа җылы ничек әйтим, якын күрделәр инде мине, шул кадәр аларга рәхмәт әйтәсем килә. Икенчедән әйтәсем килә, хөрмәтле тамашачыларым, мин теге вакытта булган Рахматуллин түгел, мин инде башка Рахматуллин. Шуңа күрә дә мин сезне хөрмәт итәм. Сез ничек мине шушы көнгә кадәр ничек сез минем җырларымны яратып, тыңлап, минем концертларыма килдегез. Алла теләсә, киләсе елларда да шулай булырга насыйп булсын дип әйтәсем килә. Рәхмәт сезгә минем белән булганыгыз өчен, рәхмәт сезгә минем җырларым белән яшәгәнегез өчен, тыңлаганыгыз өчен. Алла кушса, сәхнәләрдә очрашырга насыйп булсын дип әйтәсем килә. Сезгә рәхмәт әбзий. Чакырганыгыз өчен уңышлар. Бик зур рәхмәт. Тормыш сабагын алып кайткан, үзгәргән Ринат Рахматуллинны киләчәктә дә зур сәхнәдә күрергә, ишетергә насыйп булсын. Зур рәхмәт әбзий килгәнеңә, тагын бер кат кулыңны кысам. Шуның белән тапшыруыбыз тәмам. Ә син тапшыруның чираттагы чыгарылышларын карарга онытмагыз.